Сәлам, дуслар! Саумысыз, кадерле тамашачыларыбыз! Ниһаять, берникадәр ялдан соң без кабаттан эфирда. Сез ялгышмыйсыз, әлбәттә, бу Кәеф ничек телевизион хит-парады. Һәм сезне мин, Гөлназ Сәфәрова, кайнар итеп сәламлим. Ике ай буе кая югалдылар, нәрсә булды икән хит-парадка диеп борчылып торучыларны тынычландырасым килә. Безнең белән барысы да яхшы. 5 ел эшләү дәверендә әз генә ял да комачау итмәс. Аның каравы, без хәзер яңа көчләр, яңа энергия туплап, яңа үрләрне яуларга әзер. Димәк, без башлыйбыз. Менә хәзерге буын егетләренә кемнән үрнәк алырга кирәк? Әгәр сөйгән ярың мин сине бирмәмен ятларга диеп торса, шуннан да шәбрәк әйбер юктыр мөгаен. Ә хәзерге егетләр соңгы вакытта кайда син, мин сине эзлимен, нигә соң килмисең диеп үзләренең җырларын суза. Кемгә кирәк андый кыюсыз егетләр? Кирәкми, әлбәттә, төшләргә дә кермәсеннәр хәтта. Тавык төшенә тары керә, ди, кәҗәнекенә кәбестә. Ә инде Кәеф ничек газетасы язылучыларына, мөгаен, төшләрендә мин автомобиль оттым ише хыяллар аларны саташтырып ятадыр. Ышаныгыз, сезне бу хыялыгыздан бары бер адым гына аерып тора. Чөнки бүгенге тапшыруыбызда без автомобиль уйнатабыз. Тапшыруны ахырына хәтле карап бетерергә онытмагыз. Ни өчен дигәндә, бәлкем, җиңүче нәкъ сез булырсыз. Бу дөньяда һәр нәрсәнең үз функциясе бар. Эстрада йолдызлары исә күңелне җылытып, рухи азык булса, Кояш дигән йолдыз безнең планетабызны җылыта. Ә бар әле шундый тагы бер йолдыз, гомер юлын балкытып баручы. Бу исә безнең яраткан кешеләребез. Һәм ул йолдызның ничек балкуы бары үзебездән тора. Язның бер көне ел туйдыра, ди халык мәкале. Шулай булгач, яз көне күпме эшләр башкарасы бар. Әмма дә ләкин шәһәр халкы авылга эшкә кайтам диеп бер дә атлыгып тормый. Инде бакча төпләре өелеп беткәннән соң, төрле эшләр тәмамланганнан соң гына кызынырга кайта шәһәр халкы. Аның каравы, шәһәрдән җырчы кунаклар кайтса, Бу инде авыл халкы өчен аерым бер вакыйга булып тора. Узган елны Иркә авылына Ландыш Нигъмәтҗановны алып кайткан һәм алар бергә көтү көтәргә чыкканнар. Һәм беләсезме нәрсә, бер сәгать үтүгә көтү яткылыгына бөтен авыл халкы җыелып күзәтә башлаган. Күзәтсеннәр, бу бит җырчыларга өстәмә пиар гына. Иркә башкаруында әлеге җырга төшерелгән клипны сез беренче булып күрдегез. Һәм әйтергә кирәк, бу бердәнбер яңа клип булмаячак. Әле премьералар тапшыруыбызның алдагы өлешендә дә көтелә. Шуңа күрә безнең белән бергә калыгыз, ә без дәвам итәбез. Каеннарга нигә уеп яздың? Бу Эльвира Хамматованың җыры. Ләкин берүк, хәзер без табигать арасына, урманнар, каеннар кочагына кереп китәрбез дип уйламагыз. Барысы да заманча. Мөгаен, җәйге ялларын күпләр үзләренең бакча-дачаларында һәм авылларында үткәрерләр. Бер яктан, бу исә экономик кризис белән бәйле булса, икенче яктан, рәхәт тә бит. Үзең үстергән продукт ул акчага экономия, ә физик эш шулай ук файдалы. Шуңа күрә соңгы араларда җырчылар да фатир, машина түгел, ә җир ала башлаганнар. Димәк, сөйгәнегезне аласыз яныгызга, җырлый-җырлый көрәк белән алга! Яз һәм кояш аерылгысыз дуслар кебек. Аларны берсеннән башка берсен күз алдына китереп булмый. Ләкин күпләр язгы кояшны җыерчыклар чыгуның беренче билгесе дип уйлый һәм ялгыша. Моның алай түгел икәнлеге инде күптән ачыкланган. Төп картайтучы ул стресс. Мәсәлән, сөйгән ярыңның китеп баруы яисә яраткан эшеңнән колак кагу. Шуңа күрә, егетләр, әгәр дә сез без хатын-кызларның картаймавын теләмәсәгез, безгә игътибарыгызны жәлләмәгез. Айдар Галимов исә башта Салават Юлаев өчен булса, хәзер Ак Барс командасы өчен җан ата. Болай булгач, мондый җанатарлар белән без җиңәчәкбез. Яз, яз дип сөйлибез. Ә чынлыкта исә халык язны ничек кабул итә соң? Сораштырулар шуны күрсәткән, респондентларның 30 проценты яз ул табигатьнең уянуы дип җавап кайтарган. 25 проценты исә яз ул хыялларның тормышка аша башлавы дип җавап биргән. Ә 20 проценты исә Аллага шөкер, суыклар бетте дип сөенә икән. Унбише гадәти ел фасылы ди, ә менә унысы, алары чын романтиклар. Алар исә язны мәхәббәт, кавышу, танышу, яратышу вакыты буларак кабул итә. Минемчә, алдагы җырчы да нәкъ шушы категориягә карый. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз, ди татар халык мәкале. Һәм минемчә, бу мәкаль эстрадабыз егетләренә бик тә туры килә. Ләкин кызларыбыз да егетләрдән бер дә калышмый. Мәсәлән, Алсу Әбелхановны гына алыйк. Ул исә руль артында инде 10 еллап йөри. Һәм сез аны еш кына телеэкраннардан алып баручы ролендә дә күрә аласыз. Статистика буенча, яз җитүгә танышу сайтларында кешеләр бермә-бер арта икән. Бигрәк тә егетләр актив. Бу аңлашыла да, яз, романтика, гормоннар уйный. Мин, әлбәттә, танышуга каршы түгел. Әмма дә ләкин хисләрдә генә уйнарга ярамый. Ниһаять, Кәеф ничек газетасы укучылары өчен көтеп алынган мизгел дә килеп җитте. Без монда 2009 елның ярты еллыгына газетага язылучылар арасында ВАЗ 21.05 автомобилен уйнатачакбыз. Сезне хәзер исә комиссия әгъзалары белән таныштырып китәсем килә. Минем янымда җырчы, Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, профессор Венера Ганиева. Хәерле кичләр. Шулай ук татар эстрадасы йолдызлары Дилә Нигъмәтуллина һәм Раяз Фасыйхов. Хәзер исә барыбыз бергәләшеп автомобиль җиңүчесен билгеләячәкбез. Венера Хатовна, бу җитди эшне без сезнең кулларга тапшырып, Аллага тапшырып, Без булышабыз. Без әйләндерик. Аллага тапшырдык. Әпсен төпсен. Сен төпсен, машина чыкты. Кемдер бүген бәхетле булачак. Таптык. Ачабыз. Профессор күзлеген бирүче булма. Әйе, әйе, күрмисез. Рәхмәт. Я хатын, я хатын. Бу якка, бу якка. Вәт, вәт, вәт. Менә ул җиңүче. Фахретдинов Расул, Кукмара районы, Вагыйз авылы. 4 кеше укый дип язган. Тәбриклибез. Аңа Тәбриклибез. булачак ВАЗ 21.05 автомобиле. Инде, инде Расул. Рәхәттен күреп, хәвеф-хәтәрсез генә йөрергә язсын машинагызда. Котлыйбыз сезне. Машинагыз ватылмасын, һаман гөрләп, гөжләп эшләсен, шулай бит. Ә кемнәр инде бер нәрсә дә отмаган, төшенкелеккә бирелмәгез. Ешрак Кәеф ничек гәҗитен укыгыз. Бәхет сезгә дә елмаер. Әлбәттә, чөнки киләсе ярты еллыкка да автомобиль уйнатылачак. Ә хәзер исә без лотереяны тәмамлыйбыз. Килгән кунакларыбызга бик зур рәхмәт. Ә җиңүче исә хәзер үк 527 90 13 телефон номерына Кәеф ничек газетасы редакциясенә шалтыратсын. Соңгы вакытта безнең җырчыларыбыз үзләрен төрле өлкәдә сынап карый ала. Мәсәлән, җырчы Раяз Фасыйхов чит ил мультфильмнарын тәрҗемә итүдә һәм аларны тавышландыруда катнаша икән. Сез аның тавышын күп кенә мультфильм персонажларыннан танып ала алачаксыз. Хәзер җырлаячак Алинә Шәрипҗанова да мультфильмда берәр геройны тавышландырырга хыяллана. Яңа образын һәм героен көтә Алинә Шәрипҗанова. Язгы хит парадыбызның чыгарылышы ахырына да якынлашты. Бүген без сезгә премьера клиплар белән беррәттән җиңүчене дә тәкъдим иттек. Лотерея уйнаттык. Һәм инде шулай әкрен-әкрен генә беренче урынга да килеп җиттек. Инде ничә еллар дәвамында үзенең искиткеч тавышы, мәгънәле җырлары һәм көчле энергетикасы белән халыкны сөендереп килүче Хәния Фәрхи «Аңлыйсыңмы» исемле җыры белән беренче урында. Абсолют хит Кәеф ничек хит парадында. Вакытында башланган һәр эш вакытында тәмамланырга тиеш. Шуңа да мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Язлар сезнең нигезгә бары яктылык алып керсен. Сау булыгыз. Пародиялар, өр-яңа мәзәкләр һәм сез яраткан юмористлар. Бу татар юморында яңа юнәлеш. Эстрада китекләре тамашасына килегез. Калганын үзегез күрерсез.